Кеше китә, җыры кала диләр. Татарстан җәмәгатьчелеге күрнекле мәдәният һәм җәмәгать эшлеклесе халык шагыйре Разил Вәлиевне соңгы юлга озатты. Ул һәр вакыт бөтен җаны тәне белән халык язмышы өчен янып яшәде. Аның тормыш, көн күрешен яхшырту турында кайгыртты. Туган мәдәниятебез, телебез, гореф-гадәтләребезне саклау һәм үстерү өчен тырышты. Үзенең бөтен тормыш һәм хезмәт юлында Разил Вәлиев телне, милли мәдәни мирасын саклауга барлык көчен куйды. Хезмәттәшләренең һәм киң җәмәгатьчелекнең хөрмәтен яулады. Язучы, күренекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Санап бетерә алмаслык бихисап бөек исемнәре булса да, халкы күңеленә ул яраткан шагыйре Разил Вәлиев булып уелган. Ул Аллаһ табыннан һәм әти-әнисеннән биргән сифатларны барысын да бергә күреп, үз осталыкларын үстәп, бөтен якка да өлгерә һәм җитешә иде. Ул татарның күренекле шәхесләре турындагы серияны тормышка ашыручы, милли китапханәне барлыкка китергән шәхес. Үз вакытында язган, аның тормыш девизына да әйләнгән сүзләре. Хаксызлыкны күреп, ярыйм, шашам. Матурлыкны күреп, тезләнәм. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Җәмәгатьчелек Разил Вәлиевне Камал театры залыннан соңгы юлга озата. Җәсәде Камал театры сәхнәсенә куелган. Аның белән хушлашырга зал тулы халык килгән. Киләчәктә дә аның турында ишетүләр, хезмәтләр язылыр. Ләкин беренче сүз әйтмәкче булам, ул татар әдәбиятының алтын баганаларыннан берсе иде. Иң мөһиме ул үзеннән соң килгән каләм әһелләренә чын остаз иде. Татарстан халкы гына түгел, төрки дөньяһы олы шәхесте югалта. Без беләбез, Разил Вәлиев үзенең иҗаты менән дә, тормыш кредоһы менән дә бөтен төрки дөньяһына якын, кадерле кеше иде. Разил агайның дөньядан китүе безнең өчен, Башкортстан халкы өчен, Башкортстан әдипләре өчен олы югалту. Тыныс йоклаһын, агай. Разил Вәлиев үз исемен милләт тарихына калын хәрефләр белән язып китә алган милләтпәрвәр шәхес. Ул безнең белән саубулаштыгына, без аның белән әле яшибез. Аның китаплары, аның язган инде җырлары, аның безгә калган хәзинәсе. Аның татар әдәбияты тарихында үз дәрәҗәле урыны бар. Аның кебек бөек шагыйрьләр безнең бит инде бармак белән генә санарлык. Халык вәкиле буларак, парламентта утырды һәм ана телебез өчен, тарихыбыз өчен, гаделлек өчен көрәште үзенең дусты Дуфа Миңнуллин белән. Гади, зирәк, кешелекле, аның шаян теле, юморны яратуы, елмаеп сөйләшүе үзгә бер сыйфаты дип искә ала замандашлары. Якынлык искиткеч. Беләсең, без инде аның әнисе әйтә торган иде. Сабан туйларга кайткан вакытта Таһир апа әйтәдер, алмас керсен. Разил әйтәдер, әллә ул сине миңа караганда да ярата инде минем әни. Әнисе күрәсең шатлангандыр. Дусты әйбәт дип, дусты яхшы дип. Һәм минем әни дә аның беренче укытучысы. Разил Вәлиевнең җырлары, әйтерсең, алар каләм белән ак кагазьгә түгел, йөрәктән саркып чыккан. Минем репертуарымда аның сүзләренә язылган җырлар, алар бик хисап, бик күп. Җырлары әле Казан урамнарында әле яңгыраша. Разил Вәлиев Курган зиратында җирләнде. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары.